Альбина Ишмурзина. Жыршы, композитор, шагыйрә, тамга заманча татар мәдәнияте үзәгенең җитәкчесе. Минем иҗади кичәмә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Бүген сезне үзем һәм иҗатым белән таныштырырга тырышырмын. Рәхәтләнеп тыңлагыз, җырлагыз, биргә теләсәгез, мин каршы түгел. Эшкә энергия чыгарга тиеш. Казан милли җәүһәребез, татарларның мәркәзе. Син яраткан шәһәребез, халкыбызның саф йөзе. Бик ерактан сиңа ашкынып, кайтамын да һәр татар. Куйныңны җәеп, сыендырып, хуҗа булып каршы ал. Hürmetli milleteşler, kadirli tamaşaçılar, kızlar, Yaratkан Казаным, добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые зрители, любимая Казань. Күптәнге хыялым тормышка ашты. Минем күңелем татар иле дип исемләнгән иҗади кичәмне сезнең хузурыгызга тәкъдим итәм. Без ерак яшәсәк тә, җырларга бик яратабыз. Мин профессиональ җырчы түгел, ләкин җырлар һәм шигырьләр язам. Җырсыз, моңсыз тормышымны күз алдыма китерә алмыйм. Безнең аралашуыбыз бүген экран аша булачак. Хәзер игътибар экранга. Санкт-Петербург – мужчина. Он брутал. Казань – благочестивая красавица. Воспитан, добр, в меру нагл. Она спортивна, многим нравится. Два города, достойные любви, с богатым опытом, особенной историей. И совершенно разные они в архитектуре, духом, территории. Я с Петербургом ночь не буду спать. Развод мостов и утренний рассвет встречаю. Казань меня укутав будет обнимать. С ней буду спать, проблем не замечая.
Я с Петербургом вальс танцую, заведусь, с Казанью песни буду петь, остыну, ему доверюсь целиком и поведусь, а с ней счастливой буду и наивной. Санкт-Петербург мужчина, что ни говори, Казань моя татарская красавица. Два города, достойные любви, мне оба очень-очень нравятся. 17 yaşında мен Санкт-Петербургка укырга келген едім. Бірінші курста укыганда мені якшәмбе мәктәбенә татар телен укытырга чакырдылар. Анда эшләгән вакытта без Петербургның барлык татар яшьләрен берләштереп, кызыклы заманча чаралар үткәрә идек. 20 яшымда чаллы егетенә кияүгә чыктым. Санкт-Петербургта 15 ел бергә гаилә корып, 2 бала үстереп яшибез. Санкт-Петербург минем өчен моңландыручы, илһамландыручы һәм сыкландыручы шәһәр. Яшәгән Пушкин һәм булган Тукай, ни тарап булырга булмый була. Дөнья башкаласы диләрсең. Сиңа яшьтән күңел ашкынга язмыш алып килде мине монда. Мәхәббәт һәм ләззәт ташкыныннан. Хәтта монда ерак җирләрдә очратты мин үз милләтемне. Петербургка гашыйк булсам да, оныта алмыйм әлмәтемне. Монда Нива ярларында гына мин яшим, сөям, яратам, аралашам, иҗат итәм, гашыйк булам, дусларыма киңәш таратам. Мин Әлмәт кызы. Тумышым белән мин Әлмәттән. Анда минем әти-әниләрем, энем, туганнарым яшиләр. Әлмәттә 3 сыйныфны 11-нче мәктәптә тәмамладым. 5-нче сыйныфта татар гимназиясенә күчтем. Башта татар телендә белем алуга ияләшү бик авыр иде. Хәтта кайвакыт дәрестә нәрсә турында сүз барганын да аңламый идем. Әни белән сәгать иртәнге 4-кә кадәр дәрес әзерләгәннәрем
һаман әле истә. Әни минем өчен иң якын кеше. Ул минем сердәшем. Минем өчен әнием ул иң яхшы хатын-кыз үрнәге, ләкин миңа аңа хәтле әле үзгәрәсе һәм үсәсе шактый. Минемчә, татар теленә мәхәббәт, татар мәдәниятебез белән горурлану, тарихны өйрәнү күбрәк әнидән. Язның нәкъ уртасында тугансың. Туган көнең белән тәбрик итәм. Дөньядагы иң якын кешең буласың. Очрашуны түзә алмыйча көтәм. Язгы җилләр сиңа мәхәббәтем булсын. Кояш нуры елмаюыңны китерсен. Чәчәкләрнең иң матуры минем сурәтемне. Гөрләвекләр тавышымны искә төшерсен. Әгәр туган көнеңдә яңгыр яуса, аның тамчылары минем шатлык яшьләре. Әгәр аппак бөртек карлар җиргә ятса, алар синең белән бергә булган төшләрем. Әгәр явым төшем яумаса, туган көнеңдә җилле көн булса, кояш нурлары балкып яктыртмаса, сагыш хисе күңелеңдә торса, әни, син генә түгел, мин дә бит сине үлеп, көйеп, янып бик нык сагынам. Шуңа күрә сиңа булган сөю хисемне бу юлларга сыйдырырга тырышам. Әни, әгәр ерак булсак та, син һәр вакыт минем күңелдә. Төрле шәһәрләрдә торсак та, син һәр вакыт йөрәк түремдә.
Жылы сүзләрнең иң назлысы синең өчен. Чәчәкләрнең иң матуры синеке. Бүген инәемгә сипсен синең шатлык хисең. Әниләрнең иң яхшысы минеке. Бүген безнең уртак мәхәббәтне тәшкил итә ерак аралар. Сиңа булган олы хисемне дә аңлаталар миңа бит алар. Әни, туган көнең котлы булсын. Кунакларың күңел ачып ял итсен. Теләкләрең, изге уйларың да сизелмичә тиз арада кабул булсын. Әни, бүген синең көнең. Бүген бар нәрсә синең өчен була. Көнең генә түгел, төнең дә караңгы күктә йолдызлар белән була. Әгәр күктә күп йолдызлар булса, иң яктысы ул мин булам. Әни, туган көнең белән дип, күктән сиңа карап торам. Әгәр йолдызлы төн булмаса, әни, син бел, мин бел синең күңелдә. Әгәр шул төнне ай тулмаса, әни, син һәр вакыт йөрәк түрендә. Әнкәй, бүген синең өчен бик күп җылы сүзләр таратам. Үзең инде аңлыйсыңдыр. Мин сине бик нык яратам. Хәзер сезнең игътибарыгызга әниемә дигән җырымны башкарам. Фортепианода Виль Червинский уйный.
Кадерлі дуслар, сізнің орағызда бүгін менің әнейім де бар. Олар әти білән махсус әлмәттен менің ижади кешеме келденлер. Кезден әнейімнің туған күні рөхсәт итігізші аңа шешеклер бүләк итәргә. Әнейім туған күні мен бик яратам. Чтобы быть счастливой, много надо. Да всего лишь солнышко лучи. Чтобы дома мама обнимала, чтобы теплый хлеб был из печи, чтобы птицы пели, плыли облака, на столе стакан парного молока, чтобы бабочки порхали над цветком, чтобы вспоминали мы потом, чтобы рябь искрилась на воде от ветра, с кожаной травой благоухало все. Речка, искупаться в километре. А для счастья надо что еще? Чтобы сердце чувством наполнялось, а вокруг все ново и свежо, чтобы мечты, желания исполнялись, чтобы в целом было просто хорошо. Песня Нафиса? А, нет, извините. Болашак хатирәләрем. Кул эшләрен эшләгәндә, өйне җыештырганда, әни гел җырлап эшләде. Шуңа күрә җыр моңга мәхәббәт әнидән һәм дә әнидән дип уйлыйм. Әниемнең исеме Нәфисә, шуңа күрә минем репертуарымда шундый җыр бар. Ушынып җырлагыз безнең сүзләрен.
Поговори со мною нотами. А если надо, просто помолчи. И клавиши целуй синкопами. С октавы на октаву не скачи. Регистр средний. Квинда, терция, секунда. Все это скрещендо. Сыграй, повтори все по инерции. И кода обязательно с диминуэнда. Анданта, вива и престиссимо. Хочу в мажоре. Надоел минор. Такое ощущение бессмысленным стал музыкальный наш ковер. И при желании всегда стаккато, легато может взять и перекрыть. С тобой сегодня вместе пишем музыку, а мир обязан нам на паузе застыть. Birinchi yozilgan jirim o'tlar yona yurakda deb atala. Аны мин гимназияда укыганда тәүге тапкыр гашыйк булганда яздым. Бик нык борчылганга, авырап киткән идем һәм тавышым юкка чыкты. Шундый халәттә булганда мин фортепианода беренче ноталарны уйнадым да, аннары шигырь юллары туды. Икенче куплетны әни язарга булышты. Нәтиҗәсе сезгә таныш булган җырым. Ничек язасың? Иҗатың кайдан алына дигән сорауга җавап бик гади. Төнге фонарьларның утында кар бөртекләре уйнавын күреп, күбәләкнең чәчәккә кунганын, кояш баягынын карап, сыклана алам. Илһамланам һәм язам. Музыка, шигырьләр ничектер үзеннән-үзе ишетеләләр. Үсмер чакта музыканы хәтта йоклаганда да ишетә идем.
Аннары магнитофонга яңа буш кассетаны куя идем дә, анда көйне яздыра идем. Уянгач фортепианода аны уйный идем. Хәзер илһам үзе килә. Тотып алырга өлгерергә генә кирәк. Любите, люди, души, не тела. Цените тех, кто с вами рядом, и совершайте добрые дела. Делитесь тем, что самим мало. Любите, люди, души друг у друга, и не кричите никому на зло. Возможно, встретили вы друга, вам в жизни крупно повезло. Любите, люди, душу человека, его безумно нереальный мир. Кто знает, сколько век, полвека проедет с вами данный пассажир. И как бы жизнь сегодня не крутила, куда б судьба опять не привела, пусть обошли вы мир, полмира. Любите, люди, души, не тела. Быел минем тормышымда зур шатлыклы вакыйга булды. Минем беренче китабым дөнья күрде. Аның исеме Симу Виной Пуговица. Татарчага тәрҗемәсе барысына да теймә гаепле була. Бу җыентыкта төп әсәр һәм шигырьләр мәхәббәт турында.
Әгәр дә кызыксынсагыз, аның электрон варианты Litres сайтында бар. Аны экрандагы QR код аша табып танышып була. Сүзне китабы белән танышкан Ләйсән Сафинга бирәм. Үзеңнең фикерләреңне әйт. Хәйрі кеш, хөрмәтле тамашачылар. Мин бераз гына ерактан башлыйм. Без Альбина белән күптән таныш, чөнки без икебез дә Әлмәт кызлары һәм без бер үк мәктәптә укыдык. Альбина миннән билгеле 1-2 яшькә алырак. Без Әлмәт шәһәрендәге Риза Фәхреддин исемендәге гимназия балалары. Мин Альбинаның билгеле аның тормышын читтән күптән күзәтеп барам, чөнки ул Питерда күп еллар дәвамында иҗтимагый эш белән шөгыльләнә. Ул анда китү белән татар телен укыта. Татар яшьләрен кайната дисәм дә бердә күп булмас, чөнки ул чыннан да иҗтимагый яктан һәр вакытта да бик актив булды. Һәм мин аның тәүге чыккан китабы белән таныштым. Беренчедән ул бик җиңел укыла торган, мин аны электрон вариантта гына укыдым һәм менә шу беренче хикәясендә хәтта беләсезме, Питерда бик данлыклы Ринат Вәлиуллин исемле язучы бар. Мин анда хәтта аның иҗатынан да күпмедер дәрәҗәдә аның йогынтысын да күрдем дип әйтергә кирәк. Альбина ул ике телдә дә иҗат итә. Аның бу җыентыкта рус һәм татар телендә чыккан шигырьләре дә шул исәптән бар. Шуңа күрә мин аны барчагызга да табып укырга киңәш итәм. Һәм сүземне йомгаклап, Альбина бит инде ул Россиянең икенче баш каласында, Питерда яши һәм анда бик күп концертлар куйган кеше. Казанда син инде концерт куйдың. Димәк, чират Мәскәүгә генә җиткәннәр дип уйлыйм. Шуңа күрә Алла табып синең концертларыңны бәлки анда да күрәбез дигән өметтә калам. Альбина, уңышлар һәм Әлмәтлеләр исеменнән дә бик зур сәламнәр. Гимназияны тәмамлаучылар исеменнән дә, чөнки без һәр вакытта да аралашып торабыз һәм сиңа уңышлар гына теләп калам. Һәм әлбәттә әтиеңә дә күп итеп сәламнәр Әлмәтләргә, әлбәттә. Рәхмәт. Минем китабыма шундый зур бәя биргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Минем укучыларыма да бу китап ошар дип ышанам. Хәзер 10 минутлык тәнәфес ясыйбыз.
Петербургтағы Müstakil uyushmасы. Nega tamg'a? Bu burungi turkiy so'z naslning belgisini аңлата. Bizning missiya babalarımızның burungi merosin olib, uni yangartu, bizning boy madaniyatibizga sof notalarni qo'shu. Biz dunyoga millatimizning yangi, tiri, zamoncha, dunyoviy trendlarga ham yo'nalishlarga teng bo'lgan yuzin taqdim etarga tilaymiz. Bizning tub yo'nalishlar tatar tilini saqlov, zamoncha tatar madaniyatini o'stirish, eventlar uyushtiruv, san'atli yoshlarni huquqlaw ham birlashtiruv. 2004-yildan biz barliq televidenlarga tatar tilini ham tarixini o'rganirga bo'lishamiz. Konsertlarni, ko'rgazmalarni ham master-klasslarni uyushtiramiz. Milliy san'at ham hunarlar bilan tanishtiramiz. Shulay do'stlarni ham fikrdoshlarni tobarga, tatar tilida erkin so'zlashirga mumkin bo'lgan kishilarni uyushtiramiz. Bu yil biz unikal открыткалар yasadik. Onda yosh rassomlarning ijodi ham tatar tilidagi shi'riy yo'llar. Eko-sumkalarni milliy ornament bilan bezaw bo'yicha master-klasslar g'oliy ko'rinish. 2016-yildan beri bizda To'qay Quest proyekti o'tkaziladi. Shulay bizning planda tatar tilini o'rganish bo'yicha istal o'yinini chiqarib. Tatar bo'lish uchun narsa kerak? Bobang tatar bo'luvingmi, abiyingmi? O'z tilingni bilib, anglaw ham сөйләшү, alla o'zingni tatar bo'lib sezuvingmi? Meni narsa tatar eta ola? Shak-shak ham ish-pishmoq yaratuvmi? Alla boshqa millat do'stlarima tatarlarning kim bo'luvini anglatuvmi? Yovli, qalfoq ham kalapush kiymesam, tatar bo'luvimdan to'xtaymi? Namozlikqa hech bosmasam, tatar qizi birda bo'lmaymi? Tatar bo'lish uchun nelar kerak? Bu so'rovga javob ikkili. Lekin naqsi bilgan tatarlarning men bir g'urur millat vakili. Oh
Рахмет. Твои глаза не цвета моря и не зеленые, как цвет Невы. Твои глаза полны любви и боли, как будто очень сильно влюблены. В твоих глазах как будто черти пляшут. Они смущают, манят и зовут. Твои глаза меня безжгут, вяжут и надевают на меня хомут. Твои глаза цвета спелой черешни. Я в них бессовестно тону. И каждый в этом мире праведный и грешник. Хотя бы потому, что я тебя люблю. Хәзер сезнең игътибарыгызга сирәк башкарыла торган шаян җыр яңгырар. Анда миңа бик ошаган сүзләр: бакчада кыярлар, төнлә йөрмә кыйнарлар. Татар халык җыры Мәрфуга. Карлар ява, төнге шәһәремне күмеп, ак юрганга дөреп, җиргә сибелә. Минем сиңа янган җырлы күңелемнән җылы мәхәббәтем җыры җәйле. Мәхәббәтнең табигатьтә була төрле-төре. Җаваплысы була мәхәббәт җавапсыз. Кешенең дә була канатлысы, әкә очакта тыныч кеше була ала һәм була тынгысыз. Кышкы буран дулый, ява пак бөртек карлар. Бар галәмдә табигатьнең чын дәрте. Бер-берсенә мәхәббәттә икәү аңлашалар. Кавышалар, бар тормышның ләззәте.
Карлар ява. Төнге шәһәремне күмеп, ак юрганга төреп, бик еш сибелә. Минем сиңа, тынсыз, ялгыз күңелемнән моңсу җырым үзәк өзеп җәйле. Татар халкының иң матур йолаларының берсе кызлар үзенең сөйгән ярларына ул яулык чигеп бүләк иткәннәр. Һәм бу күренеш хәзер башкарылачак җырда. Рәйхан. Фортепианода Вит Червинский.
очень надо тебя увидеть. Мне надо много что тебе рассказать. Ты можешь снова словами обидеть, но я готова это принять. Мне очень-очень надо увидеть, в глаза твои посмотреть и понять. Ты можешь не замечать и не видеть, и это я тоже готова принять. Мне нужно просто тебя увидеть. Мне нужно столько всего рассказать. Можешь уже начать меня ненавидеть, но мне надо увидеть тебя и обнять. Хәзерге замананы элеккеге заман белән чагыштырганда, әйдәгез әле, күз алдыбызга китерик. Хәзер без мессенджерлар кулланабыз. Telegram, WhatsApp, Skype аша очрашабыз, Zoom аша аралашабыз, SMS-лар язабыз. Элек очрашулар, мөнәсәбәтләр шундый романтик булганнар. Авылларда егетләр үзләренең сөйгән ярларының чишмәгә барганнарын күзәтеп торганнар. Һәм үзләренең хисләрен кәгазьгә язып, алардан шул кәгазьләрдән көймә ясап, чишмәгә җибәрә торган булганнар. Кызлар су алганда шул көймәләрне тотып, хатларны укый иделәр. Хәзер башкарасы җырда нәкъ шуның турында көймә килә.
Oppoq qorlar yağdı көңелемә. Синнән мәңгелеккә мин баш тартам. Синең белән түгеллегемә мин борчылмыйм, чөнки яратам. Мин яратам кояш кебек сине, мин яратам айны, йолдызны, мин яратам карны һәм җилне, мин яратам бөҗәк кыңгызны. Мин яратам бар җиһанны, галәмемне яратам һәм сине. Мин яратам һаваны, җилне. Ә син яратасыңмы мине? Оппак карлар яуды күңелемә. Саф мәхәббәт, назлар таратам. Мин чакырдым сине үз илемә. Үз илемдә сине яратам. Татар халык җыры бүген фортепианода Вильчервинский.
Хөрмәтле тамашачылар, безнең очрашу ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен, алкышларыгыз өчен, чәчәкләрегез һәм бүләкләрегез өчен зур рәхмәт. Мин Казанга 10 көн элек инеп килгән идем. Һәм һәр көн минем белән эшләгән, үзенең вакытын, энергиясен сарыф иткән, мине җырларга өйрәткән. Бу кичә дәвамында бит алмаларын тотарга, елмаерга, ничек суларга кирәк икәнен күрсәткән остазыма, Россиянең һәм Татарстанның халык артисткасына, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатына, профессорга Венера Ганиевага зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Венера хатыным, бу чәчәкләр сезнең өчен. Рәхмәт сезгә. Чын күңелдән зур рәхмәт. Мин бүген бик бәхетле. Сезгә үземнең иҗатымны күрсәтә алганыма. Алда әле эшлисе дә эшлисе. Һәм бу урында Бөек Тукаебызның сүзләре бик урынлы булыр дип уйлыйм. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны. Бик тыныч һәм бик җиңел.